Фестивальнең төп бурычы дип уйлыйм мин, татар эстрадасы өлкәсендәге казанышларны югалтмыйча һәм Татар җыры фестиваленең татар эстрадасы өлкәсендәге иң зур, иң мәртәбәле һәм иң төп вакыйгаларның берсе итеп аның статусын саклау. Есть певицы сегодня, которые действительно одеваются очень элитарно, дорого, культурно. Даже если мы возьмем ведущую Гульназ Сафарову, мне всегда хочется ее направить куда-то в Голливуд, на красную дорожку, потому что она умеет это делать, ей это дано. Другое дело, если певица, она не понимает, как подать это платье. Мы должны ее учить. Мы идем по пути Голливуда. Наряды будут действительно в голливудском стиле. Девушки будут выглядеть роскошно. Раздетые, что ли? Нет, раздетых деталей не будет. Это мое Это мнение. на слово минимализм. Минимализм – это Это не когда короткая минимум юбка. деталей. Короче, будет. Это не короткая юбка. Нет, это не короткая. Наоборот. Все будет выдержано, стильно, достойно, культурно. Все платья будут в пол. Будет Голливуд. Около 12 миллионов будет. А вот какие цены на билеты в этом году? Что касается билетов, давайте начнем с того, что 99% билетов уже продано. Уже неделю-две назад, поскольку мне не изменяет память. Вот. Это как бы в первую очередь подчеркивает значимость и популярность фестиваля, то есть востребованность. А теперь перейду к более логичному. То, что билеты на фестиваль стоили от 4 до 9 тысяч рублей. Ну, как без Салавата, как без Хании, как без Зайнаб, как без Айдар Галимова. 14 лет, 1/3 они. Без них невозможно. Мы ими удивляем, их новыми песнями. И, как всегда, это лучшие номера получаются. Даже зрители, они у вас немножко не хлопают, да, особенно беренче бүлегендә, пока не разогреты там до перерыва, да, до антракта. Они, вот обратите внимание, те зрители, которые позволили себе купить билет за 4000 рублей, они немножко так нехотя хлопают, да, то есть мы пришли, заплатили, давайте развлекайте нас. Такое потребительское отношение к музыке. Ну, это чувствуется, и, думаю, многие согласятся. Бик очсыз билетлар. Дурминами. Бик очсыз. Беләсезме, монда бит инде күпме артист җыелган, күпме творческий материал дип әйтик. Кызганычка каршы, менә мин инде йөрим бит инде Россия буенча гастрольләрдә. Аренаны алсак, рус эстрадасы. Шул ук аларның 10 тапкыр билетлары кыйммәтрәк, тамашачылары да күбрәк, чөнки рус эстрадасына татары да, урысы да, чуашы да, мари да килә. Ә аренданы без нәкъ шулай ук түлибез. Ә безнең кызганычка каршы, безнең тамашачылар әле әзер түгел билет хакын күтәртергә. Әмма ул безнең җырларның, менә мин инде 20 кеше ансамбльне тотам. Шушы ук ансамбльне тотыр өчен җитми. Киресенчә, тамашачыны әзерәк үзебезнең иҗатыбызның бәясен күтәрергә тырышырга кирәк безгә. Эстрада шул хәтле мәрхәмәтсез урын бит ул бер караганда. Анда 5 ел балкыйсың да сүнәсең кызганычка каршы. Шуңа күрә әле без менә дөрес әйттек, Салават, Хания, менә Илдар абый да әйтте, Айдар, каким-то образом без киләбез әле. Иң гадел фестиваль дип игълан иттеләр. Гадел булдымы? Об этом сидела, думала. Очень много споров вот насчет нашего Татар җыры фестиваля турында. Это каждый год споры идут, идут, нарастают, но выживает только с каждым годом лучше и лучше. А Иң гадел фестиваль это очень спорно. Так не бывает. Можно я скажу свое мнение? Не бывает так. Конкурент, не конкурент, мы скажем где-то через лет 12, ладно? Мөмкинме мин дә әйтәм бу сорауны. Чөнки Яңа гасыр радиосы премиясе тапшыру фестиваль Болгар радиосы. Аның исеменә игътибар итегез, һәм Татар җыры. Татар җыры ничек тор ул зуррак киңлекләр ала кебек. Ә Болгар радиосы, Болгар радиосында нинди җырлар җырланган, шуларны халык сайлап алып, менә шулардан беренче, икенче анда. Мәсәлән, Раяз турында мин алай дип әйтә алмыйм. Раяз, мәсәлән, син өч нотлы җырлар җырлар идеңме? Үзең менә шул сорауны бирәсе килә сиңа. Ул русча әйтмешә, легкая жанровая музыка, ул элек тә булган, элек тә такмаклар булган. Теге вакытта әле, теге вакытта да анда тары җире, көндез җире, тары җире, көндез, менә сезгә өч нотлы җыр, пожалуйста, бик популяр булган алар, шулай бит? Алмагачлар. Мин дә алмагачларда да шул халык җырларын әйтергә була, табын артында, ләкин һәр җырның үз урыны булган. Табын артында җырларына сәхнәгә менгән бик достойныйлары. Сез ник менә конкретно әйтмисез? Кемгә шулай дөрес бирмәде? Сез бит обобщенно әйтәсез әле. Юк, аны инде атап кем дип. Ул бит аңа әйтергә мөмкин. Юк, ул Алмаз аны аңлады. Субъектив фикер бар, шулай-шулай бугай бу дигән сорау бар, һәм бу сорауны сез беренче генә бирүче түгел, һәм соңгы бирүче түгел. Менә татар җыры бар, аның концепциясе бар, аңа сайлап алу системасы ул моңа кадәр инде ничә еллар элек оештырылган, шуңа күрә без башта җырчыларны җыеп, аннан соң аңа номинация уйлап табып утырып, андый хәл була алмый. Әйтсеннәр, менә 5 статуэтка биргәч, сиңа Татарстанның атказанган артисты бирәләр дип. Мин утырыр идем, тәк. Собери 5 крышечек. Юк, әлбәттә, җавап бирәм сорауга. Бер инде ни дә бирмим, ул бары тик шушы фестивальнең бүләге.